Җавабын фән табасы сорауларның шул берсе, нәрсәдәрәк икән соң ул озак яшәүнең сере? Күрше бабайга кердем, көйләп бер сәлам бирдем, хәл-әхвәлен белештем, ике куллап күрештем. Соравымы тыңлагач, болай диде бабакай. Озак яшәүнең сере татулыкта, балакай. Әбиең белән бергә яшибез җиде дистә. Сүзгә килгән юк һич тә. Әрләшкән дә юк, шөкер, тиргәшкән дә юк, шөкер. Ачу килгән чакларда сөйләшкән дә юк, шөкер. Сүз куештык өйләнгәч без бик ныгытып кына. Беребез тузынганда, беребез чыгып тора. Менә Әле бүген дә ул тузына тегендә. Үртте ярты гомерем шушы капка төбендә. Ә биредә нинди тын. Каймак кебек саф һава. Ә саф һава, беләсез, организмга дәва. Бу сүзләрдән сез шуны аңлашырга тиешле, озак яшәүнең сере, шаянлыкта, кәнишне.